Жер yüzünde bir kim мәңгілік түгел. Барыбыз да дүниядан китерге келдік. Күңіл күзегіне су қырымыны көруші түгел. Яқшыны яманнан айырға келдік. Базаршылардай алыш-беріш білән, жер суқалап, жемішлер жию білән, әзгіне мәшәқәт, біраз сабырлық білән, қылтайын ішке көпірден өтерге келдік. Келмәдік жерге бош дағуа үшін, ақыры қараңғы бір ғауға үшін, дүнияуи ғына бір мәхәббәт үшін, біз тіреклік суын ішерге келдік. Көплер түшті дүнияның тұзағына, ғашиқ бұлдылар бақшасына, малына, аңғарлар кеткәш ахирет йыртына, біз дүнияға изгіліклер шешерге келдік. Хөрмәтле тамашачылар, дөньяны ахиретнең җимеш бакчасы дип күрүчеләр өчен мул җимеш бирә торган шактый киң сәхнә бар. Шушы гыйбрәтле хикәя моңа бер мисалдыр. Килматыр писекин, мияу-мияу пискәй, бигрәк йомшак син. Пис. Кил монда матыр писек, кил инде гейдә, кил матыр писек, кил. Кил пис. Кил әйдә пискәй, кил. Тукта, качма, туктап тор, кыт мине. Кыт. Нәрсә булды, кая каранасың? Zeynep yok. Alsu, Zeynep'ni күрмәдең ме? Безнең янда иде, кинәт юкка чыкты. Өйгә кайткандыр бәлкем. Ничек кайтсын, Гали? Өйбез еракта ич. Эй Аллам, мин ерак китмәскә куштым югыйса. Тукта, тирә-юньне караштырыйк әле. Әйдәгез, карыйк әле. Зейнеп! Әнием борчылачак. Кайда син? Әйдә өйгә соңга калабыз, Зейнеп. Кая югалды бу кыз? Зейнеп! Бу тыкрыкта да юк. Кая китте соң бу кыз? Борчылма, аптырап өйгә кайткандыр әле. Кая китсен башкача? Вакыт соң. Без дә өйләргә кайтыйк. Зейнеп! Хатын, балалар кайда? Алар өйләдән бирле урамда. Булай соңарганнар юк иде. Иртәрәк кайтыгыз дип әйттем дә бит. Менә, кайттылар. Зейнеп кайттымы? Бергә түгел идегезме? Ни? Кая сеңнең? Кайда калдырдың сеңлеңне? Туйны идек, әти. Ул кинәт югалды. Әстәгъфирулла тәүбә. Туктале, Давыт, тукта. Балам, кай тирәдә идегез? Кайда уйнадыгыз тупны? Теге футбол кырында уйный идек, әни. Уф, кайдасың бу бала? Кайчаннан бирле эзлибез? Бүтән тишек-тушыкларны карап чыктык. Юк та юк. Ах, улым. Нигә күз кулак булмадың сеңлеңе? Нигә карап тормадың? Нигә? Ярар, җылама хатын. Табарбыз, борчылма. Бәлки иптәшләренә баргандыр. Шунда барып карыйк әле. Әйдә. Хәерле кичләр. Хәерле кичләр, Давыт әфәнде. Зейнәп өйгә кайтмады. Әллә сездә микән дигән идек. Юк, бер дә күренмәде. Зәйнәпне күрмәдеңме, кызым? Юк, бер дә күрмәдем. Рәхмәт күрше, сау булыгыз. Сау булыгыз. Барча иптәшләрен йөреп чыктык. Берсендә дә булмаган. Кызым, Зәйнәбем, урладылар баланы. Югыйса кая китсен балам? Ярар, тынычлан хатын. Сез өйгә кайтыгыз. Мин полициягә барып әйтим. Улым, әниеңне алып кайт. Кил.
Hürmetli tamашачылар, 3-нче көн югалган бала турында һаман хәбәр юк. Полиция хезмәткәрләре югалган баланың изен тапмаганнары турында әйттеләр. Изләнүләрнең әлегә дәвам итүен, шик тудырган кайбер күренешләр үстендә эш алып баруларын белдерделәр. Хәбәрчебез Зәйнәп исемле югалган баланың гаиләсе белән күреште. Hürmetli tamaşaçılar, biz Zeynep isimli yugalgan balanın kaygılı gailesi yanında. 2 gün izlep de tabılmagan, işsiz nisiz yugalgan Zeynep'nin gailesi kızları turunda köngüllü haber küteler. Size nisi, iyi mi? İyi. Bala kız neçe yaşındaydı? 9. Neçik yugaldı son indi, söylep gitmezsiz mi? Allah hakkına balamni geri koytarsınlar. Görgen bilgen bulsalar getirsinler zinhar, yalvarıp sırayın. Eti kişi bularak siz nerse aytırsınız? Нәрсә дип соң, әфәндем? Пешкән урына урта. Күрмисезме ни? Әнисе дә мин дә нинди хәлдәбез? Нәрсә әйтим? Kızınızı соңгы тапкыр кайчан күрдегез? Kızımla tabağız zinhar için, kızımla. Полиция bu турыда нәрсә әйтә? Кайттыңмы, Рәшит? Бала бик кызганыч. Һаман табылмаган. Ата-анасына Ходай сабырлык бирсен. Ашарга әзер. Мин табын әзерлим. Кая минем матур кызым? Әтием, bir kız югалган, әнисе елый. Син борчылма кызым, полиция хезмәткәрләре табарлар. Тагын тукмаш. Бүтән нәрсә юкмы хатын? Нишлим, Рәшит? Өйдә бер нәрсә дә юк иш. Алып кайтканды пешермәдемме? Оек сатып кына булмый. Көндә иртәдән кичкә кадәр кычкырып тавышларым бетә. Әмма 5-6 йыктан башка саталган юк. Эх, булсын иде штукатур эше. Төзелештә эш тапсам, рәхәткә чыгар идек. Әмма юк шул. Барча төзелешләрне йөреп чыктым. Урыннар юк. Мәшһүр штукатурчы булып данлансам да, файда юк. Латокчы булып йөрибез менә. Эш юк. Аптырама. Жан бергәнгә юн бирә Ходай. Бүген булмаса иртәгә күңелең тыныч булсын. Hiç başımdan çıkmay. Әнисе ничек борчылатыргандыр мискинкәем. Нәрсә? Кемнең әнисе? Югалган баланың әнисе. Беренче мәртәбә генә түгел бит бу. Былтыр берәүнең баласы тагын шушылай югалган иде. Изләп караганнар, таба алмаганнар, соңыннан мәетен чүплеккә тапканнар. Ниләр генә булмый бу дөньяда. Бала урлаучылар бар икән. Алар баланы үтереп, органнарын саталар икән. Шундый мафия бар икән. Ай, Аллам гына саклый күрсен. Берүк Аллам үзе сакласын. Бала чагаларның аяк кулларын сындырып, хәер дә сораштырталар икән. Хатын, нәрсә булды, хатын? Күзеңне ач. Сөйләшергә бүтән сүз тапмадыгызмы? Нәрсә эшләдегез Тагын нәрсә эшләргә була инде? Чыгып китегез өемнән. Барыгыз, юлыгызда булыгыз. Хатын дим. Күзләреңне ачал, хатын. Оек баш, 3 пар 30 сумга. Оек баш сатам, 3 пар 30 сумнан. Менә дигәне оек башлар, алыгыз. Сыйфатлы. Балам, алай изгелем. Беләм, синең гаебең юк. Hürmetli tamашачылар, нәкъ 3 ай узды. Әмма югалган бала турында һаман хәбәр юк. Полициянең көне-төн эзләүләренә карамастан бернинди хәбәр булмавы кичкенә Зәйнәпнең исәнлеге турында уйландыра башлады. Хезмәткәрләр һәм гаиләсе өметне өзмичә эзләүләрен дәвам итәләр. Hürmetli tamашачылар, сездән көндәлек тормышыгыз барышында тирә-юнегезгә игътибарлырак карауыгызны үтенәбез. Кем белгән, кичкенә Зәйнәп бәлкем арагызда йөридер, бәлкем көтмәгәндә каршыгызга килеп чыгар. Күрү белән зинһар өчен полициягә әйтүегезне сорыйбыз. Сез 3 ай инде күзләренә йокы кермәгән, өмет белән баласын көткән гаиләне сөенечле хәбәр белән шатландыра аласыз.
Жылама инде, хатын. Жылама. 3 айдан бирле сулыгып калдың, гынах бит. Үле булса үле, тире булса тире. Кайсы кансыз урлаган икән тапсыннар инде. Чыдый алмыйм. Кызым. Балам. Аллахтан үмітін үзмейлер, хатын. Балакайым минем. Кил. Пис. Карайлы әти. Нинди матур писи баласы. Карыйм әле? Иге кіртейган әти. Кил. Әй китті, писикей, кил инде. Писи китте балакайым. Кашты. Не кашты ул? Бәлки Мәнис янына киткәндер, кызым. Ата-анасы булмаса. Әйдә кил, әйдә. Тәрәзәне ябып эшкә үтик. Алып кил инде аны әти. Алып кил писине. Ярар, кызым, ярар. Бер писи табам сиңа, сүз бирәм. Ярыймы? Алло? Әйе? Тыңлыйм, Ихсан абый. Шулаймы ни? Мин күптәннән эш эзләп йөри идем. Төзелеш кайда, абый? Алланың рәхмәте яусын. Ярар, абый. Әллә эш бармы? Ниһаять. Эш табылды. Берәү штукатурчы эзли икән. Ихсан абый аңа мине тәкъдим иткән. Хуҗа иртәгә мине төзелештә көтә. Әтием, писи кирәк миңа, писи. Нинди писи? Бик матур писи баласы, нәни генә. Ярар, кызым, сиңа бер писи алам, сүз бирәм. Бисмилла. Нәрсә булды, хатын? Тагын шул ук төшне күрдем. Кызым кырда чәчәкләр арасында йөри. Мине чакыра. Янында яшь егет бар. Шундый бәхетле иде балакаем. Кызымны табыгыз. Кызымны сорыйм мин, Зәйнәбем. 3-4 айдан бирле штукатурлата алмый. Аллага шөкер, кулыма акча кирде. Ихсан әфәнде миңа осталыгымны мактап бетерә алмады. Бер үзең эшлисеңме? Юк. Тагын 2 кеше алам яныма. Кайчан бетерәсең? 15 көннән битерербез дип уйлыйм. Алайса төзелешне сиңа тапшырам. Нинди материал кирәк, карап әйтерсең миңа. Ярар, мин китим алайса. Бираздан кайтырмын. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Полиция izlewni to'xtatgan. Алар хаклы. Бер нинди дәлил дә юк. Ни эшләсеннәр? Давыт, исән бит ул, исән. Амин, шулай булсын. Төшемдә шуның хәтле бәхетле күренә иде. Нишисең син монда? Туктале, тукта. Син тегеп писи түгелмесең? Кил. Кил. Эй, төшәсең хәзер. Уф, Аллаһым, хәзер ничек коткарыйм соң сине? Ул булмасын, Ходаем. Тукта, хәзер киләм. Ey Allah'ım.
Яра. Кычкырма. Хәзер коткарам сине. Аңардан башка яшәргә, яйләшергә туры килде. Менә ярар киләм. Тукта, әз генә сабыр ит. Менә шулай. Булды. Ярар килеп җитәм хәзер. Тукта. Кил әйдә. Кил. Бер нәрсә булганмы? Карыйм әле үзеңә. Яхшы, бер нәрсә дә булмаган. Нык курыктыңмы? Ай мискинкәем. Кара әле, сине кызым алып барыйммы? Я, әйт, телисеңме? Әйдә кил. Үскән миник. Кил әйдә, кил. Ярар, булды инде. Әйдә. Әстәгъфирулла. Балам. Кызым, Худаем. Син монда ничек төштең, балам? Бас әле, балам. Исәнме син? Шөкер, исәнсең икән. Хатын, җитәр. Карый бетерәсең үзеңне. Зинһар өчен елама бүтән. Аңлыйм. Исәнмесез? Кызым, Кызыгызны алып. кызым, Кызым. Шундый сагындым сине. Әнием, бик сагындым сине, әнием. Балакайым. Сезне үлеп сагындым. Җаныем минем. Балакайым. Балам. Курбаның булыйм. Койларда идең син, балам. Рәхмәт яусын. Токландым. Ничек инде токландың? Аш айбәтләп. Мин балайда еш түгел идем, әни. Теге абый миңа гел сөт эчертте. Кем? Нинди абый кызым? Мин төшкән идем бит тегендә. Аннары бер абый килде. Бик яхшы абый, әни. Мине бик яратты. Курыкма диде. Аннары бергә кырларга чыктык. Ничек чыга алдың кырларга? Абый дивардан үтеп чыга иде. Минем кулымнан тотып кил диде. Ул вакыт дивардан ишек ачылды, без дә ул ишектән чыктык. Карасам, бөтен җирдә чәчәкләр. Кыр шундый матур иде. Аннары ул миңа сөт алып килде. Көндә сөт эчертте. 3 ай буена гел шулай булдымы, кызым? Әйәти, аннары абый әтиянең чакыра, алар янына кайт диде дә кинәт юк булды. Күп тә үтмәде, теге абзый килеп мине коткарды. Сөйләгәннәре хак. Кызымны 3 ай буена теге егет карады. Барысы да дөрес. Раббым, мең рәхмәтлемен сиңа. Әнием. Синнән, улуг Раббым, синнән барча изгелекләр, синнән, и нәфсем, синнән барча әшәкелекләр. Эй илаһым, сине белмәү хәсрәт, якынлык, ут, күкрәкләрдә дөрләгән ут учакларга тиң. Ул мәхәббәтең, нәкъ җәннәт. Мәхәббәтең белән терелергә зинһар ярдәм ит.